Яшьлек белән әгәр белмичә без ят юлларга керсәк ялгышып, батырлары, ямышлары аша юл күрсәтте безгә халкыбыз. Җырындагы тирән хисләр белән сөеп-сыйпап иләс йөрәкне кешелекнең дуслык, дөреслекнең гүзәллеген безгә өйрәтте. Әкиятләре аша нурлар сибеп без барасы гомер юлына, өйрәтте ул безне кыюлыкка, бәндә түгел, кеше булырга. Яңа тормыш иҗат итә кешелеккә килгән адымнар, халыкларының үлмәс йөрәгенең гүзәллеген сөйли алсыннар.